Саратов өлкәсе Балакова шәһәрендә гомер сөрүче, хөрмәтле милләттәшебез Мавлютова Фәзилә Җәфәр кызы бүген 3 март көнне үзенең 65 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны иске мастактан апасы Фатиха Галимова, әләзәннән энесе Фатих Хайров, иске атлаштан племянницасы Гөлнур Мусина, Тольятти шәһәреннән племянницасы Лилия Гафурова котлап, үзләренең җылы теләкләрен юллыйлар. Сөекле сеңелем, кадерле апабыз, 1958 елның 3 мартында Иске Мастак авылында якты дөньяга аваз салды. Бу гомерләр шул кадәр тиз уза икән, шул кадәр кыска икән. Әйләнеп артыңа карап өлгермисең, әле яңа гына җырларда җырланганча, шау чәчәкле язлардан мул көзләргә кереп тә китәсең икән. Шөкер, безнең өчен бик кадерле булган кешебез, яраткан сеңелем һәм апабыз да шушы көзләренә аяк баса. Көзләре аның мул килеш каршылый. Акыллыбыз, синең шул кадәр йомшак күңелле, киң йөрәкле булуың безне һәммәбезне дә бик тиз ара җәлеп итте. Бүгенге матур юбилееңа җыелырга да без бик шат. Чөнки теләкләребез саны иксез шиксез. Иң беренчедән, Аллаһ Тәгалә саулыгыңнан айырмасын иде үзеңне. Һәр вакыт гел уңышлар гына юлдаш булсын. Ә инде якын кешеләрең гомере буе янәшәңдә булып, сиңа юаныш та, таяныш та, терәк тә булсыннар. Кадерле туганыбыз, сиңа һәр чак изге теләктәбез. Үзең тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, эшкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт. Сине чын күңелебездән туган көнең, юбилеең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Аллаһ Тәгалә саулык сәламәтлектән айырмасын. Бәрәкәтле озын гомер насыйп итсен. Җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе беркайчан да ташламасын. Балалар һәм оныкчалар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Сызламасын аяк-кулларың, ширне белмә, кайгы күрмә, япь-яшь булып калсын күңелең. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Дусны алмаштырып була, ә туган, кан кардәше, дустыбыз да, туганыбыз да син җаныбыз сердәше. Бәйрәмнәрең кабатланып торсын, сүтелгәндә гомер йомгагы. Туганлыкны саклап, бергә каршылыйк без килер елларны. Хөрмәтле Фәзилә Җәфәровна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көне дә телибез без, теләкләренең изгесен.